Zeynep apa özü de. Zeynep apa nişe halleringiz? Hallerim bik yaxşı. Mine syomkalar bik matur gına baralar. Bu benim yaş artistkam. Senin de hallerin bik yaxşı ahırı. Bik yaxşı biz bik tırışımız. Klip tushiramiz. Tataristondan otliq qozongan hamda xalq artisti Zeynep Farxatdinova. Хотели снять что-то, спасибо большое тебе, поезд. Я с ним могу поехать. Ладно, хорошо, я поеду. Пока. Это мой платье. Ты умеешь галстук завязывать? Как Алина объясняет про какой-то момент. Такой момент. Да, перевод такой. Это все твои. Менә артист тормышы бик җиңел дип уйласагыз, алай түгел икән, дуслар. Менә инде икенче көн саф һавада, салкын карда без менә шушы җиңел киемнәр белән төшәбез. Каттык, шулкадәр нык җиңел түгел, бер дә җиңел түгел икән ул. Стоп! Снято!